Құрбан кетір ұйласын ғына тәмамлайым да. Әм бұларның барысы да менікі болашақ. Артефактларның біріншілері нығытмада соқлана, ләкин нығытма бүгінгі күндә юк инде. Оннан не бары күләгә генә калган. Аны бер яугыр саклый. Ул да юк, ләкин аның күләгәсе бар. Ничек инде? Предметның үзе юк, ә күләгәсе бар. Нығытма. Нығытма үзе юк, әмма күләгәсе бар. Әгәр дә күләгә күчерелмә мәгънәдә булып берәр нәрсәгә ишарәләсә, ул чагында күләгә нығытмадан калган хәрабәләр булып чыга. Кайсы нығытмадан? Тойма елгасы Чулманга кыйган урында борынгы заманнарда нығытма салынган булган. Алабуга янында. Аны шайтан каласы дип йөрткәннәр. Ә ни өчен шайтан каласы? Бу турыда риваятлар күп. Шуларның берсендә анда шайтаннар яшәгән диелә. Алар сәүдәгәрләргә һәм сәяхәтчеләргә зыян иткән. Шуңа да аны шайтан каласы дип атаганнар. Чынлыкта нығытма борынгы болгарларны дошманнардан саклаган. Көньяк җирләрдән төньяк диңгезләргә кадәр кәрваннар шуннан үтеп йөргән. Каладан бер манара гына исән калган. Менә шул нығытманың күләгәсе була да инде. Җыен әйдә. Шайтан каласына барабыз. Нәрсәгә уяттың мине? Элекке кешем үземә кайтканчыга кадәр син миңа хезмәт итәчәксең. Әмер бир. Корбан китерү урынына барабыз. Нығытма. Кайда ул күзгә күренмәс яугир? Менә ул үзе дә. Син исәнме? Исән бугай. Без яхшы ният белән килдек. Роман, диварга кара. Яугир! Сиңа сокларга артефактлар бирелгән булган. Безгә шул артефактлар кирәк. Берни дә белмим. Мин бу нығытманы сакларга ант бирдем. Нығытма исән вакытта мин аны сакларга бурычлы. Алар күзгә күренмәс урында яталар, ләкин аларның күләгәсе бар. Роман, аның игътибарын ничек тә булса үзеңә юнәл. Манараю, күрәнә! Җибәр, дускай, кинәнмә. Артефактлар миндә! Ә мин аның кулында. Тыңла әле, яугир! Нығытма күптән юк бит инде. Мин бары тик үз күзләремә генә ышанам. Менә кара! Мин ничек сукыр булганмын? Син мине антымнан азат иттең. Рәхмәт сиңа. Ярар, әллә нәрсә түгел бит инде. Бәреп үтермәвең өчен рәхмәт. Зөләйха кайда? Мимында, манара артында. Булары шыдамлылык һәм тизлек артефактлары. Белмисеңме? Якын тирәдән сакларга кирәк булган берәр нығытма юкмы? Якында гына? Казан Кремле. Әмма ул ЮНЕСКО канаты астында. Хәер,
Мондай яугир Кремльгә комачау итмәс иде. Ул сакланырга лаекмы соң? Ничек кенә әле? Ул инде 12нче гасырдан ук Идел буе Болгар дәүләтенең төньяк чигендәге фортпост. Аннан соң Казан ханлыгының, алга таба Казан губерниясенең үзәге. 1552 елда Казанны Явыз Иван яулап алганнан соң Кремльдән хәрабәләр генә кала. Һәм яңа Кремль төзү өчен патша Псков осталары Постник Яковлев белән Иван Ширяйны чакырып китерә. Һәм алар ап-ак таштан мөгъҗиза тудыра. Анда музейлар һәм сәнгать галереялары да урнашкан. Истәмә сак чыннан да артык булмаячак. Мин көч килгәнне сизәм. Утны чакырам. Күрсәт миңа. Мин корбанга кемне китерергә тиеш? Менә синең максатың.